Рәмис Әлиуллин иҗатка балачактан гашыйк. Әнисе гармунчы булса, әтисе җырларга яраткан. Музыка коралы белән 4нче сыйныфтан башлап дус. Шулай да зур сәхнәгә чыгарга моңа кадәр кыюлыгы җитеп бетмәгән. Безнең завклуб, яңа завклуб килде, Рәүфәт Шафигуллин. Ул инде әйдә дип шулай әтик уговори итеп сәхнәгә алып чыкты, ничектер үземә дә шап китте. Халык вроде бы яраталар. Шоуларында килә башладылар безгә тамашачылар йөри. Һәрбер концертта безнең тулыдылар. 165 кешелек безнең урын залда, шуның 100-гә якыны безнең һәр вакытта тулы була концертларда безнең. Клубыбыз җылы, ремонттан соң бик матур. Фәхимә Якупова да быелгы алмаш концертларда үзен чын сәхнәдә сынап караган. Озак еллар чит өлкәдә яшәгән ул. Лаеклы ялга чыккач, туган якларына кайтырга карар кылган. Җырлыйсы килү теләген биредә тормышка ашыра да инде. Булай музыкага укымадым, бер кадалай барып укымадым, просто үземнең күңелем тарта шу җырларга, яратам шу җырларга. Шуның өчен мына инде отказ итмәдем инде, яшьтеләрдә. Без куябыз хәзер концертлар. Авыл үз эшчәннәре куйган концертларда 20ләп фумалы катнаша икән. Шуларның 5-се иҗатка яңа гына кирип киткән. Яңа артистларны авылдашлар да яратып кабул итә. Ахырдан калып әле биебездә төрле концертлар килә. Шуны хәтле әле безнең урамда сәхнәбезне дә ясадылар. Җәйкене шуны хәтле ашыгып чыгабыз шу концертларга. Шундый матур концертлар җырлыйлар, бийләр. Авылның яшьләре генә түгел, даже яктан кайткан иләрдә гына бөтенесе чыгып, бөтенесе җырлыйлар, матурлар. Шундый матур ял итеп керәбез. Бүтән авылларда алар концертларга баралар да, бездә баянчылар юк диләр, ә бездә 5-6 алар. Һәм инде җырчыларыбыз да бик күп. Үзебезнең авылдан чыккан җырчылар, алар бик сәхнәне тутырып, бер концерт куярлыклары да бар. Авылда яшәүчеләр арасында талантлы кешеләрне ачыклауга ярдәм итүче алмаш концертларына фомалылар агымдагы ай азагына кадәр куярга планлаштыра. Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Гүзәл Садыкова, Нурлат хәбәрләре.